ниша тапталган, кимнең икән шул кадәрле мәхәббәте тапланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган? Гырур чәчкә кемнең назлы бүләге, әйтелмичә калган сүземе, әллә соңгы теләге? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Ташлаганнар затлы чәчәк розаны, сөюләрне шул чәчәктәй сез ташларга ризамы? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган?